Гомер елгасының сикәлтәле юллары адәм баласын кайларга гына илтми дә, ниләр генә күрсәтми. Көннәрне айлар, айларны еллар алмаштырып, гомернең үткәне дә сизелми. Шул килеш бүген Иске Кулатка эшчеләр бистәсендә гомер итүче, фидакар хезмәте белән күпләргә таныш булган Таһирә Таһир кызы Азизова да 9 апрельдә гомер бәйрәмен, 60 яшьлек юбилеен каршылый. Шул уңайдан бар якыннары бергә җыелып, аңа матур бәйрәм иртәсе юлларга булганнар. Беренчеләрдән булып, яраткан тормыш иптәше Расим Абдулхакович язган. Таһирә Таһировна Кояшлы Үзбекистан Республикасының Ферган өлкәсендәге Шырсу авылында Сания Усмановна һәм Таһир Исхакович гаиләсендә 4нче бала булып дөньяга аваз сала. Күп балалы гаиләдә тәрбияләгәнгә ул яшьтән үк эш белән чыныгып үсә. Әнисенә өйдәге эшләрдә ярдәмче була. Мәктәпне тәмамлагач, яшь кыз педагогия училищесына тәрбиячеләр бүлегенә укырга керә. Биредә 1 ел белем үзләштергәч, 16 яшендә туган авылының балалар бакчасында хезмәт биографиясын башлап җибәрә. Читтән торып, педагогия училищесын тәмамлый һәм кулына дипломын ала. 1983 елда Иске Мастяк авылы егете Расим Абдулхакович белән танышып, озакламый матур гаилә корып җибәрәләр һәм 1989 елда Иске Кулаткага әйләнеп кайталар. Таһирә Таһировна Кояшчык балалар бакчасына эшкә урнаша. Ул үз хезмәтен бик яратып башкара. Саф күңелле булганга, балаларны ихластан яратканга, сабылар белән тиз арада уртак тел таба. Һәрберсен үз баласыдай якын күреп, күңел җылысын биреп тәрбияли. Тәрбияче беренче чиратта балаларга әхлак тәрбиясе бирергә тиеш. Моның өчен әлбәттә тәрбияче үзе дә күркәм сыйфатларга ия булырга тиеш бит. Әлеге юбиляршыбызда балаларга карата һәр вакыт сабыр, игътибарлы һәм аңлаучан була белә. Шуңа күрә әти-әниләр тарафыннан да хөрмәт казана. Ул Иске Кулатка Шишмә балалар бакчасында озак еллар тырыш хезмәт куеп, алыштыргысыз тәрбияче буларак үзен күрсәтә. Биредә үз урынын табып, хезмәттәшләре белән дустана мөнәсәбәттә булып, бай тәҗрибә туплап, һәр вакыт үрнәк була белә. Бакча коллективы да аны намуслы, үз эшен җиренә җиткереп башкарганы һәм чын йөрәктән сабыйларны яратканы өчен ихтирам итәләр. Таһирә Таһировна өчен тәрбияче хезмәте һөнәр генә түгел, ә инде тормыш яшәешенә әйләнә. Әкияти балачак илендә ул барлык тормыш мәшәкатьләрен онытып, үзен һәр вакыт яшь һәм энергиялы хис итә. Һөнәренә тугры калып, әлеге тармакта 42 ел хезмәт итү дәверендә аңа күпме балага наз биреп, тәрбияләргә туры килде. Аның өчен иң олы бәхет сабыйларның эшкерсез мәхәббәтен яулау, аларның күңелендә иң яраткан һәм олы йөрәкле тәрбияче булып калу. Тырыш хезмәте өчен ул күп тапкыр төрле дәрәҗәдәге рәхмәт хатлары һәм почет грамоталары белән билгеләнде. Хәзер инде ул лаеклы ялда булып, һәр туар көнгә шатланып яши. Без аның белән 40 елга якын пар канатлы булып, гомер сукмагыннан бергә атлап, дус, тату яшәп киләбез. Кызларыбыз Луиза һәм Илгизаны бар мәхәббәтебезне һәм назыбызны биреп үстердек. Өлкән кызыбыз Луиза 11 ел дәвамында Иске Кулаткадагы хисап касса үзәгендә директор, ә хәзерге вакытта Ульяновск шәһәрендә шул ук оешмада бухгалтер вазифасын башкара. Улы Денис бүгенге көндә медицина киллиятендә белем ала. Кеше кызлары Илгизә әнисе үрнәгендә гомерен балаларга тәрбия һәм белем бирү белән бәйли. Ул Иске Кулатка балаларга өстәмә белем бирү үзәгендә намуслы хезмәт куя. Тормыш иптәше Руслан белән кызлары Айсылуны һәм Султанны үстерәләр. Яраткан хатынын балаларына аңлаучан һәм яраткан әбекәй, ә инде оныкларына ягымлы, сөекле әбекәй дә. Ул бар яктан да өлгер. Аның кулыннан килмәгән эш тә юктыр. Уңган куллы хуҗабикә буларак та ул бала оныкларын һәр вакыт тәмледән тәмле ризыклар белән сыйлый. Өебез дә һәр вакыт пөхтә. Ачык йөзле, шат күңелле булганга, өебез кешедән өзелми дә. Хатыным минем туганнарымны да үз туганнары кебек якын күрә һәм алар белән җылы мөнәсәбәттә яши. Яраткан хатыным, бәйләде безне Аллаһы Тәгалә гомерлеккә гаилә итеп. Әллә инде миңа гына шундый бәхетләр язганмы? Син бит минем өчен җир шарында да иң акыллы, иң сабыр һәм иң күркәм хатын. Мин беләм, ятлар гына түгел, хәтта үз-үземә дә көнләшеп яшим бәхетемә.
Бер кайчан бер мине кимсетмәдең, ирне ир итеп яшисең. Шын хатын буларак, гаиләдә үз урыныңны беләсең, ә урының синең патшалар тәхете. Өрим сиңа чәчкәләрдән, таҗлар затлы ташлардан. Бирим сиңа иң кыйммәтле бүләгемне башлардан. Ә бүләгем ул гомерлек сөеп яшәгән йөрәк. Туган көндә шын күңелдән телием сиңа теләк. Инде хыял күңелемдә күптәннән яшәп килә. Синең белән ул хыялда бриллиант тойларым җитә. Әби белән бабай булдык. Оныкларым бар хәзер, ләкин һаман синең өчен мин җан бирергә әзер. Хөрмәтле Таһира Таһировна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Karşına min eridim, sen özüne mini beyledin. Sen bit benim songu ümitim, benim ömürlük mehabbetim. Canı kayım benim, canı kayım. Seni yine üzülüp yaratam, seni yine üzülüp min yaratam. Yollarına güller taratam. Canı kayım benim, canı kayım. Seni yine üzülüp yaratam, seni yine üzülüp min yaratam. Yollarına güller taratam. Koyarsın akvara bısıklana, sandılaşlar kürse mımlana. Tartıp durasın tek özüne, yüreğimiz inhar düzgüne. Canı kayım benim, canı kayım. Seni yine üzülüp yaratam, seni yine üzülüp min yaratam. Yollarına güller taratam. Canı kayım benim, canı kayım. Seni yine üzülüp yaratam, seni yine üzülüp min yaratam. Yollarına güller taratam. Миңа бер кемдә кирәк түгел, кирәк синең нурлы йөзләрең. Һәр вакыт янымда булганда, күңел кәем яна утларда. Canı kayım benim, canı kayım. Seni yine üzülüp yaratam, seni yine üzülüp min yaratam. Yollarına güller taratam. Canı kayım benim, canı kayım. Seni yine üzülüp yaratam, seni yine üzülüp min yaratam. Yollarına güller taratam. Seni yine üzülüp min yaratam. Yollarına güller taratam. Canı kayım, canı kayım. Әни хакын олылап, бәйрәм көнендә кәефен күтәреп, безнең тапшыру аркылы Таһира Таһировнага иң изге теләкләрен һәм рәхмәтләрен авылда яраткан кызлары Луиза һәм Илгиза, кияве Руслан, оныклары Денис, Айсылу, Султан да җиткерергә булдылар. Ана хакы, Тәңре хакы диләр. Әйе, тикмәгә генә әйтелми бу сүзләр. Иң олы дәрәҗәдә бу тормышта газиз әти-әниләр тора. Якыныбыз безнең, күз нурыбыз, әнкәебез, сөекле әбекәебез. Сине туган көнең белән шын күңелдән котлыйбыз. Әгәр хәлебездән килсә, сиңа өзелми торган озын гомер яздырыр идек.
Шушы бирелгән гомереңдә без бала оныкларыңның рәхәтен күреп яшәргә язсын сиңа Раббым. Кадерле без, син бу дөньяда һәйкәл куярлык зур хәрефтән ана. Әткәйебез белән безне, балаларыгызны итәгатьле итеп тәрбияли алдыгыз. Икебезне дә башлы күзле итеп, олы тормышка бастырып, гаиләләребезне корырга ярдәм иттегез. Әнкәйебез безгә төрле яктан да үрнәк. Ул үзен гомере буе камилләштереп яши. Күңеле матур кешенең дуслары да күп була диләр. Монысы хак сүзләр. Чөнки әнкәйебезнең шул кадәр күп тугрылыклы дуслары ки, кайчак үзебез дә аңа ак көнләше белән карыйбыз. Җир шарында иң җылы йөрәкле әни бары тик ул гына бирә алган татлы назлы әбикәй ул безнең. Сөекле без. Бүген юбилеен белән котлап, иң мөһиме саулык телисебез килә. Чөнки син исән булсаң, безгә туган өебезгә кайтып, яңадан үзебезне балалар итеп сизергә мөмкинлек булыр. Ә бу исә без бәхетле булырбыз дигән сүз. Икенче теләгебез күңел күтәренкелеге. Картаям дип уйлый күрмә. Сиңа картлык елларына кадәр ерак әле. Көзгегә кара. Син бит яшь, матур, гаиләң тулы, балаларың тәртипле, оныкларың шат, шаян, исән һәм шук. Тагын ни кирәк инде бу җирдә? Шатлыкларың күп булсын. Гаиләбезне кайгы хәсрәтләр уратыбызсын. Әни дигән бөек исемеңне яклый алдың тормыш юлында. Бүген балаларың рәхмәт уки. Беләбез ни барын уеңда. Сиңа Раббым озын гомер бирсен. Фәрештәләр үзе сакласын. Картлык көннәреңдә бәлаларга, тарырга газизым язмасын. Матур итеп яшисең син җирдә. Үрнәк син безгә һәр эштә. Озын гомер сиңа теләгәндә амин диеп торсын фәрештә. Күз нурыңны бирдең безнең өчен. Йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карагач. Безнең өчен бәхет син булгач. Туган көнең белән барыбыз да әниебез, әбиебез сине котлыйбыз. Бәхет, саулык, күңел тынычлыгы Аллаһыдан сиңа сорыйбыз. Әни дигән сайын күңелебез талпына да күккә омтыла. Әнкәемнең кочагына кергәч бар борчу, кайгылар омтыла. Әниләрсез якты дөньялар тар, матур көннәр моңсу үтәләр. Әни диеп телгә алган сайын йөрәкләр дә ныграк тибәләр. Газизыбыз, кояш гомере сыман бирсен Раббым озын булганын. Сиңа диеп җырлар сайлап куйдык, хөрмәт, рәхмәтләргә тулганын. Кадерле Таһира Таһировна, күз тимәсен, бик тәүфыклы бала оныклар тәрбияләгәнсез. Бу эшегез өчен 2 дөнья сәгадәтенә ирешегез. Бүгенге бәйрәмегез белән ихластан котлыйбыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Гомерләр, усага күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хәтирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз. Хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз. Олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны. Синдә булган сабырлык, теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз. Олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең
безгә Барлы җырлы гомерләрдә Җитче әнием син йөзгә Юбилейем менә бүген Узган күпме гомерләр Узса да күпме гомерләр Югалмаган кадерләр Теләкләренең матурларын Атап сиңа юллыйбыз Олы хөрмәт хисе белән Әнием сине зурлыйбыз Теләкләренең матурларын Атап сиңа юллыйбыз Олы хөрмәт хисе белән Әнием сине зурлыйбыз Юбилей бәйрәмегездә сезнең белән бергә Тахира Тахировна, Газиз әниегез Сания Усмановна, апаларыгыз Нәзирә, Мөнирә, тормыш иптәше Камил, сеңлегез Әлфия, энегез Рифат, тормыш иптәше Илмира, энегез Илмир, тормыш иптәше Наргиза бала оныклары белән, ике тума сеңлегез Илмира балалары белән, Венера, Гульмира да ихлас сөенәләр. Аларның да җылы теләкләрен укып китәм. Газиз кызым, иртә белән уянып, исәнме икән, ни хәлләре, кәефләре ничек икән дип уйланам. Кичләрен ятканда сезнең өчен Алламнан тынычлык сорап дуга кылам. Бар тормышым сезнең белән бәйле. Бүгенге матур бәйрәмеңдә сиңа кызым исәнлек телисем килә. Син гомернең уртасына җитсәң, мин бит инде әкренләп аның иң биек баскычына менәм. Шуңа күрә язмышның күпме миңа тагын шикләгәнен белмим. Тик һәр вакыт бергә булып, синең җылыңны тоеп яшисем килә балам. Синең нинди чәчкә белән тиңлек икән, яраткан кызыбыз, сеңлебез һәм апабыз. Син бит безнең рәсемдә ясап куйган шикелле бик матур, буең зифа, акылың тулы. Сыкланып үзебез дә яшибез, күзләребез бер үк тимәсен гаиләңә. Эшеңдә дә сиңа бары тик уңышлар гына юлдаш булсын. Синдәй сабыр хылыклы, юмарт кешеләр бик аздыр. Гел барыбызны да ачык йөз белән каршылап алып озатып каласың. Җылы сүзләрең белән күңелләрне эретерлек итеп, авыр чакта таянычыбыз була аласың. Без үзебезне бәхетледән саныйбыз. Синдәй кызыбыз, кардәшебез булганга. Котлыйбыз кадерлебез матур туган көнең белән. Алда гел синең яныңда, якыннарың, туган кардәшләрең булсын. Гомере буе безнең барын онытмый яшә. Кадерледән дә кадерле, яраткан син кешебез. Бүген котларга җыелдык, бәйрәм белән сине без. Туган көнең бик яшәле, 60 кына яшь тулган, дөрестән дә сеңелебез пешкән җимешкәй булган. Сылу йөзеннән елмаю бөркеп тора нурланып, йөри бүген ул өендә шатланып, канатланып. Күңелеңдәге якыныбыз дәртең сүнмәсен, сүрелмәсен, йорт капкаңа кайгы җиле гомердә бәрелмәсен. Юк синнән, кадерле кеше, иң кечкенә, иң якын, һәммә безнең йөрәгендә дерли бүген ут ялкын. Барыбыз да котлар өчен ашкына яннарыңа, бүләккә җырлар сайладык, багышлап аны сиңа. Кадерле Тахира Тахировна, якыннарыгыз юллаган теләкләргә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз, бәхетле булыгыз. Булган өчен балам, дөньямның ямен күрәм, дөньямның ямен күрәм, дә яшәүнең тәмен беләм. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа балам. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгән
шәгәнегә мең рәхмәт сиңа балам. Сине булган өчен балам, икмәгем тәмле хаман, икмәгем тәмле хаман да суларым татлы сыман. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнегә мең рәхмәт сиңа балам. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнегә мең рәхмәт сиңа балам. Сине булган өчен балам, эшләрем изге сыман, эшләрем изге сыман да йөрәгем тибә хаман. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнегә мең рәхмәт сиңа балам. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнегә мең рәхмәт сиңа балам. Сине булган өчен балам, күңелемнән җырлар язам, күңелемнән җырлар язам да тормыш юлларын салам. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнегә мең рәхмәт сиңа балам. Ерак булсаң да балам, җылыңны тоям сизәм, әнием дип яшәгәнегә мең рәхмәт сиңа балам. Әнием дип яшәгәнегә мең рәхмәт сиңа балам, мең рәхмәт сиңа балам. Чираттагы котлау сәламен без Усть-Кулатка авылыннан алдык. Кодагыз Рифат, кодагыегыз Гөлшат, Сызрань шәһәреннән кызлары Гөлнара гаиләсе белән сезне кадерле кодагыйларын котлап алдагы теләкләрен юллаганнар. Кадерле кодагыебыз, балаларыбыз олыгайып җиткәч, сезнең белән Ходай туганлашырга язган булган. Улыбызның сезнең кызыгызны сайлап алуына без бик шат, чөнки күңелебезнең җылысы, сөекле оныкларыбызга сөенеп туя алмыйбыз. Синең шул кадәр йомшак күңелле, киң йөрәкле булуың безне һәммәбезне дә бик тиз ара җәлеп итте. Бүгенге матур юбилейңа җыелырга да без бик шат, чөнки теләкләребезнең саны иксез-чиксез. Иң беренчедән Аллаһ Тәгалә саулыгыңнан айырмасын иде. Эшеңдә бары тик уңышлар гына юлдаш булсын. Ә инде якын кешеләрең гомере буе янәшәңдә булып, сиңа юаныч та, таяныч та, терәк тә булсыннар. Ихластан сиңа саулык телибез. Озын-озак еллар шулай матур гына, тату гына бер-беребезгә ярдәм итеп гомер итик. Бер зур, ишле гаилә сыман яшибез бит. Күпләре бу заманада андый татулыкка көнләшеп тә куя торганнардыр. Бәхетең артканнан арта барсын, бала оныкларың гел шатландырып торсын иде. Кодагыйның шундый матур юбилее җитеште. Ул үзе татлы җимештәй алсуланып лапеште. Матурлыкка гел күмелеп, үтсен һәрбер көннәрең. Шатлыкларга гел төренеп узсынла гомерләрең. Тормыш арбасы авыр ул, бер ялгызың тартмалы. Хатын-кыз икәнлегеңне кодагый онытмалы. Юкка гына узмаган ул үтеп киткән елларың. Күрәсеңме, янәшәңдә балалар, оныкларың.
Хөрмәтләргә гелтеренеп, дөньяның ләззәтен таты. Тимердәй таза һәм исән, имәндәй булсын каты. Кода-кодагыларыгыз сезгә ихластан бары бәхет теләп калалар. Үз теләкләрен матур җыр белән дә дәвам итәләр. Иске Кулатка, Иске Мастяк, Яршаллы һәм Әлмәттә яшәп килүче якыннарыгыз. Кайын абыегыз Рәшид тормыш иптәше Румия, кайын апаларыгыз Рәшидә тормыш иптәше Фики, Гөлҗихан тормыш иптәше Мансур, Нәҗия тормыш иптәше Абдуллахат, кайын сеңлегез Фәридә тормыш иптәше Рафик сезгә, хөрмәтле Таһира апа, шулай ук үз котлауларын юллыйлар. Кадерле кешебез, килен булып төшкән көнеңнән бирле без бер генә минутта сине шит итеп күрмәдек. Син дә үз ширатыңнан безнең гаиләдә үскән сыман безне ихтирам, хөрмәт белән кабул иттең. Бер авыздан Аллага шөкер бүген дә яшәп киләбез. Синең белән барысы да уртак безнең. Тирән хәсрәтләребез җиңеләя, тормышыбызга шөкранә итеп туя алмыйбыз. Изге йөрәгең, кайгыртуың өчен Худайның мең рәхмәтен язсын сиңа якыныбыз. Туган көнеңдә сиңа сәламәтлек һәм бәхет телибез. Эшкерсезлегең, ягымлы карашың, җылы, оптимистик сүзләрең белән безне һәр вакыт сөендереп яшәргә язсын.
Күктәге кояш кай вакыт болытлар арасына качса да, күңел кояшың бер кайчан да сүнмәсен. Тагын бик күп тапкырлар сиңа гомер бәйрәмеңне каршыларга насыйплар булсын. Кешелекле үзең, бик ягымлы сүзең, капкаң ачык, шәең гел куйган. Бу тормышның авыр бәхәсләрен шишәр өчен бәлки син туган. Күңелең синең һәр чак шулай ачык булсын һәр кемгә. Без телибез ак бәхетләр сиңа туасы һәр кемгә. Балаларың игелеген күреп, куаныч һәм шатлык булсын янәшә. Дус туганнар, күршеләрнең кадерләрен тоеп, безне куандырып гел яшә. Киленебез дип хөрмәтлибез, үз сеңлебез сыман күрәбез. Кадереңне синең якыныбыз ышан әле без нык беләбез. Энебезне иттең син бәхетле, ата-анага тагын ни кирәк? Сез дип кенә янып яшибез без, бары сез дип тибә ул йөрәк. Котлы булсын якыныбыз туган көнең, язсын бәхет алда татырга. Гомереңдә сагышларга сиңа язмасын бала кайтарырга. Кадерле Таһира Таһировна, якыннарыгыз юллаган җырда нәкъ сезнең өчен яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Заманалар алга бара, бәхет елмая безгә. Яшибез без шунысы рәхәт, Аллага шөкер бергә. Туганнар дуслар һәр вакыт, җыелышабыз гөлдә. Аралашу йөрүшүләр, Аллага шөкер көнедә. Туганнар дуслар һәр вакыт, җыелышабыз гөлдә. Аралашу йөрүшүләр, Аллага шөкер көнедә. Гомерләр узмасын бушка, җырлашып яшик биеп. Һәр туган көн яңа бәхет, Аллага шөкер диеп. Туганнар дуслар һәр вакыт, җыелышабыз гөлдә. Аралашу йөрүшүләр, Аллага шөкер көнедә. Туганнар дуслар һәр вакыт, җыелышабыз гөлдә. Аралашу йөрүшүләр, Аллага шөкер көнедә. Очрашулар, күрешүләр, бәйли араны дуслык. Бергәләеп шулай яшәү, Аллага шөкер шатлык. Туганнар дуслар һәр вакыт, җыелышабыз гөлдә. Аралашу йөрүшүләр, Аллага шөкер көнедә. Туганнар дуслар һәр вакыт, җыелышабыз гөлдә. Аралашу йөрүшүләр, Аллага шөкер көнедә. Аралашу йөрүшүләр, Аллага шөкер көнедә. Аллага шөкер көндә.